Халыкны эшер су белән тәэмин итү заманның көнүзәк мәсьәләләренең берсе санала. Югары Ярки һәм Түбән Ярки авыллары халкын ел әйләнәсенә бер туктаусыз чиста су белән Водолей җәмгыяте тәэмин итә. Яркәйнең водоснабжениясе Иске Күктаудан башлана. Иске Күктауда безнең 7 скважина бар. 2 якка бүленә. Бер линия китә Түбән Яркәйгә, икенче линия китә Яркәй авылына. Яркәй авылына киткән су менә шушында второй подъемга килә беренче очередьтә. Второй подъемда безнең 4 насос утыра, 1000 кубометрлы емкость. Шул емкостагы суны насослар белән качать итәбез. Безнең одновременно бер генә насос эшләй, хотя монда сез күрүегезчә 4 насос тора. Алар резервта булалар инде. Резервта запасы булсын өчен инде. Ул шуңа көйләнгән. Станциядә 4 кеше эшли. Алар үтә дә җаваплы эш башкара. Территориядагы объектларны саклый, хәвефсезлекне тәэмин итә. Һәм су белән өзеклекләр килеп чыкмасын өчен су басымын тикшереп, көйләп тора. Беренче подъемнан, бу безнең икенче подъем дип атала инде, беренче подъемнан монда су килә. И шул давление төрлечә була инде. Асрам шул 2,1 давление поддерживать инде. Станциядагы су даими рәвештә эколог-лаборант тарафыннан анализга алынып, Уфа шәһәренең гигиена һәм эпидемиология үзәгенә тикшерүгә җибәрелә. Шулай үзәкнең белгечләре үз вакыты белән килеп, суның сыйфатын, төрле күрсәткечләрен тикшереп кенә тора. Суның күрсәткечләре яхшы дип билгеләнә. Суның жесткасы буенча безнең средний показательгә керә. Аллага шөкер, безнең суыбыз әйбәт, килгән халык яратып эчә. Суны меңенче халыкны чиста су эчердек, ала берсә киләчәктә дә чиста су эчерербез дип санап каласы килә инде. Җәмгыять эшчәннәре халыкны эшер су белән тәэмин итүдән тыш, канализация суларын җыю һәм аларны чистарту белән дә шөгыльләнә. Узган елның ноябрь аенда республикада булмаган Түбән Яркәйдә тәүлегенә 1800 кубометр җитештерүчәнлеге белән яңа биологик чистарту корылмалары файдалануга тапшырылды. Корылмаларда юынты сулар 4 стадияда эшкәртелә. Бактериялардан чистартыла, фильтрлар аша үткәрелә. Разиф Батырханов җитәкләгән участокта 5 кеше хезмәт сала. Лаборант һәм 4 оператор-машинист. Менә монда двигательләр белән үзебез управлять итәбез. Инде автоматический пуста бар, ручной бар инде. Менә шуларны игътибарга алып торабыз инде. Берәсе ватылса дигәндә ручныйга күчәбез. Бөтенләй ватылса сүндереп куябыз да, инженерларга звонить итәбез да, алар килеп ремонтлап китәләр. Включение автомата. Монда менә мешалка утыра, кергән суны бутай, да однородный кондиция доводит и потом дальше ибәрә. Бер формага китерә суны. Шуннан теге агып китә, и тегендә микроблар аша-аша, бактериялар аша башлап, теге башка чыгып, иловый бушыга төшеп дигәндәй, шуннан теге һавалардан кире куалар инде. Чиста су тиякка агышып китә. Шуларны без карап торабыз дигәндәй. Коллегаларга мин зур итеп тазалык теләйм. Аларның нәмәкәй үзләре уйлыйлар, шулар кабул булсын. Нәмәкәй үзләре теләйләр, и үзләренә шул килсен. Мин шулай теләйм аларга. Тазалык, матурлык, бәйрәмнәрен әйбәт үткәрсеннәр. Әлбәттә, җәмгыятьнең төп байлыгы фидакарь эшләүче белгечләр һәм эшчеләр. 39 кешедән торган коллективта квалификацияле һәм белемле кадрлар эшли. Һөнәри бәйрәм уңаеннан слесарь Назим Шахабутдинов, машинист Домир Галиуллин, администратор Гөлнара Халяпова, Башкортстан Республикасының торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының почет грамотасы, машинистлар Рушан Тимербаев, Григорий Мөхәммәтҗанов, район хакимиятының почет грамотасы, су үткәргеч участогы начальнигы Рөстәм Нигъматуллин, район хакимиятының рәхмәте, бош инженер Нияз Мәҗитов, водитель Илфир Шакиров, җәмгыятьнең почет грамотасы, инженер Марат Музафаров, контролер Гөлнара Макарова, җәмгыятьнең рәхмәте, һәм слесарь Рәфил Шабаев барлык тәбрикләнүчеләр кебек акчалата бүләкләнде. Җәмгыять эшчәннәрен, ветераннарын ихлас күңелдән һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Тынгысыз җаваплы эшләрендә уңышлар, ныклы сәламәтлек, иминлек телибез. Бик күп рәхмәтләр ишетеп, игелекләр күреп эшләргә, яшәргә язсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.